Артистлар җәйге ялдан соң яраткан эшкә кайту зур бәхет, икенче яктан яман су диләр. Җәй көне бик якын дустыбыз, гаҗәеп кеше, актриса Рушания безнең дустыбыз китеп барды. Шуңа күрә бик авыр да, моңсу да. Гаҗәеп кеше иде. Күп кешеләргә ярдәм иткән кеше. Ялдан соңгы беренче эш көнен артистлар июль аенда бакыйлыкка күчкән танылган артист Рушания Юкачеваны 1 минут тынлык белән искә алудан башлады. Соңыннан Фәрит Бикшәнтәев хезмәттәшләрен яңа сезон яңалыклары белән таныштырды. Быел яшь режиссер Айдар Җаббаров 2 премьера әзерли. Берсе Әмирхан Еникинең Рәшә, икенчесе япон язучысының Көлке академиясе әсәрләре буенча куелачак спектакльләр. Шулай ук чакырылган режиссер Бурятиядән Сайджин Жамбалова. Ул инде Татарстанда танылган режиссер, ул Кариев театрында да эшләде, үзенең спектакль Назим Хикмәт буенча. Менә аның белән сөйләшү булды, ул ризалашты. Булардан тыш Фәрит Бикшәнтәев Мәхмүд Галәүнең Мөхәҗирләр спектакленең икенче өлешен әзерли башлый. Ул Булганчык еллар әсәренә нигезләнә. Җыелыштан соң артистлар зур сәхнәгә җыелды. Биредә Мәхмүд Галәүнең Мөхәҗирләр спектакленең репетициясе башланды. Артистлар әлеге әсәр белән бик күп фестивальләрдә катнашырга җыена. Ә Камал театрында премьера Марсель Сәлимҗановның туган көнендә булачак. Узган сезонда театрга 5 яңа артист килгән иде. Әлегә башка кешеләр алу көтелми ди баш режиссер. Алга таба да шушы театрда матур-матур итеп рольләр башкарырга, шушы безнең өлкән артистларны хөрмәт итеп, алар белән бергә бер сәхнәдә әйбәт кенә уйнарга язсын. Өлкән буын артистлар да театрны сагынып килгән. Рауль Шәрәфиев 62нче сезоныма керәм ди. Хәзер яшьләргә изге теләкләр белән киләсез. Чөнки без яшәткән буын хәзер инде әнә әз генә уйнасак та уйнаган спектакльләрне уйнап торабыз инде хәзер. Яңа рольләр булсын, һәммәбез дә исән-сау булыйк, яңа сезонны, яңа көчләр белән, шулай иҗади уңышлар һәммәбезгә дә телим. Камал театрының яңа бинасы 2026 елга театрның 120 еллыгына төзелеп бетәргә тиеш ди җитәкчелек. Әлегә проектлау эшләре бара. Ут кую цеха, аларның үзләренең ниндидер таләпләре бар. Шулай ук акустика буенча да аерым шундый таләпләр. Шуңа күрә без тәфсилләп хәзер инде һәрбер җирен карап, сөйләшеп эшлибез. Театр сезоны 9 сентябрьдә күп еллык традиция буенча Зәңгәр шәл спектакле белән ачылачак. Тик театрдагы тамашаларны алданрак та карап була. Республика көне уңайыннан спектакльләр күрсәтеләчәк. Чулпан Касыймова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.